Бала оясында ни күрсә, ычканда шуны эшләр диде. Бүгенге көндә безнең яшьләребез кызганыч әти әнисенә дә яхшы мөнәсәбәттә булмасалар, чөнки алар күрәләр, аларның әти әнисе нинди мөнәсәбәттә булган үзенең әти әнисе белән. Хөрмәт булмаса, игътибар булмаса, үзләре картайган көндә дә балалар аларга да нәкъ шундый булачак. Әгәр дә кичкенәдән ул кичкенә сабый бала күреп үсә, аның әтисе әнисе нинди мөнәсәбәттә үзенең дуатисе белән, әлбәттә ул баланың каныннан сеңеп кала. Ул да шундый мөнәсәбәттә картайган көндә ул да шулай булачак, аның балалары да шулай булачак. Очрашуда гаиләләр белән эшләүче фонд җитәкчеләре дә бар иде. Алар гаиләләрдә туган телне саклау, бер-берсенә карата мөнәсәбәтләрне ныгыту кебек мәсьәләләрне күтәрде. Гаиләнең җәмгыятьтәге зур ролен аңлаган очракта гына үзгәрешләр мөмкин булачак. Беренче адымны үзегездән башлагыз.